Аллаһы Тәгалә аны саклый милләт өчен. Аның башын кисмиләр, атмыйлар. Әмма ләкин кызына шушы кара язмыш килеп җиткән икән. Корбангалиев исемен бик сирәк кешеләр белә. Бүгенгесе көндә аның исемен бик сирәк кешеләр белә. Кемнәр белә? Галимнәр, язучылар, журналистлар, бәлки аның эшен өйрәнүчеләр, шулар гына белә. Аның юбилеен уздырганга инде менә 25 ел элек уздырдылар, 1993 елны. 25 ел буе аның исемен бик сирәк кешеләр генә телгә алды. Менә быел бит инде 150 еллыгы. Аны зурлап уздырырга кирәк иде. Аны тарих институты да, безнең тел әдәбият институты да уздырырга тиеш иде һәм Казан дәүләт университеты уздырырга тиеш иде. Әллә, ләкин кызганычка каршы андый эшләр булмады. Менә Аллаһның рәхмәтләре булсын Татар китап йортына. Беренчедән аларның күргәзмә куелган. Шул мин күргәзмә куелганын ишеттем дә, энем әйтә, әйдә түгәрәк өстәлдә эшлик. Инде түгәрәк өстәлдә эшләгәч, әйдә зиратка барып, каберенә барып, дога да кылып килик. Без инде иртәнге якта шушы карлы-буранлы көндә зиратта булып, Тукайга да, Мөхетдин Корбангалиевка да, Ямашевларга да дога кылып кайттык. Чөнки ул Ямашев белән Тукай янәшәсендә ята, Мөхетдин Хафиз улы, рухы шат булсын. Минем төп чыгышым Мөкәррәмә турында иде. Мин Мөкәррәмә турында ишеткәч бик тетрәндем. Мин чөнки Мөхетдин Корбангалиев репрессированный булмаганын белә идем. Ул Сталин заманында аның башын кисмиләр, атмыйлар. Әмма ләкин кызына шушы кара язмыш килеп җиткән икән. Шушыны ишеткәч мин бик тетрәндем, дулкынландым. Ул турыда мин ишеттем. Быел Болгар академиясе конференция уздыра бит инде ел саен. Һәм шуның авылдашы килеп, Мөхетдин Корбангалиевның авылдашы Әгерҗедән Илза ханым Сибгатова килеп, шушы хәлләрне сөйләде. Һәм мин аңа чак ябыштым. Мәйтәм, мин белми идем бу хәлне, аның кызын шушындый газаплаганнар, төрмәләргә утырган, кызының ирен атып үтергәннәр, балаларын төрмәгә утыртканнар, менә аның нәсел дәвамчылары утыра. Һәм мин моны өйрәнә башладым. Мөкәррәмә язмышын өйрәнә башлап, шактый гына материал табылды, эзләсәң табыла икән. Әлбәттә, менә бу китапта ул әз, менә бу китап 2008 елны басылып чыккан булган шушындый китап. Мөхетдин Корбангалиев турында монда Мөкәррәмә турында бар, әмма ләкин әз. Барыбер нәрсәдер аңларга була. Аннан соң менә табылды Мөхетдин Мөкәррәмәнең кызы Энҗе белән Ирек бит инде, ике баласы булган. Шуның көндәлеге табылды. Менә Регина ханым монда, Регина Сәйфи утыра. Ул аны инде компьютерда басып, тикс итеп ташлады. Менә бу Энҗенең көндәлеге. Ничек итеп әнисен алып киткәннәр, ничек итеп азапланган, ничек итеп үлгән. Материаллар табылды, әзме-күпме. Авылларында булдым, Мөхетдин Корбангалиев туган авылда булдым. Шаршадыда, кайда аларның крепостной хуҗалары яшәгән, анда булып, болар хакында сөйләдем. Менә мондый мәкалә дә бастырып чыгардым Мәдәни җомгада. Ул инде безнең гәзиттә, башка җирләрдә, интернетта Мөхетдин Корбангалиев турында беренче информацияне бирдем. Монда да кыска гына әйтеп китәсем килә, ул шушы дәверләр күчешенә килеп эләккән Аллаһның бер рәхмәте безгә. Дәверләр күчешендә яшәгән кешенең язмышы бик куркыныч, бик катлаулы. Чөнки идеология үзгәрә, аларга караш үзгәрә, кадрлар үзгәрә һәм әле иң мөһиме кадрлар юк. Әйтик, Мөхетдин Корбангалиев патша заманында яшәгән, мәдрәсәдә дә укыган, шушы ук Биектау авылы Әгерҗе, элеккеге инде ни Тирсә волостын. Мәдрәсә белеме дә бар, дөньяви белеме дә бар. Казан укытучылар ниендә укыган, мәктәбендә укыган, Гаяз Исхакыйлар укыган. Һәм гомер буе үз өстендә эшләгән. Аның беренче дәреслекләре мәдрәсәләр өчен, әлифба дәреслекләре. Һәм инде совет власте урнашкач та ул кирәк була. Ул илдән дә качмый. Ул качып барырга да, качып китәргә дә булдыра иде. Әйтик, безнең Садри Максудиләр, Гаяз Исхакыйлар, Габдрәш Ибраһимовлар китә. Китмәсәләр үлгән булырлар иде. Бер өлеше китә. Ул китми дә, ул төрмәгә дә эләкми. Аллаһы Тәгалә аны саклый милләт өчен. Ягъни беренче патша чорында китаплары. Царское время он очень много написал учебники. Ниләр, букварлар. Патша заман өчен китаплар яза. Совет власте килгәч сатылмый да, куштанланмый да, әмма ләкин теге ярый белә дип әйтәсем килми начар мәгънәдә, ул кирәк була. Ул кирәк була. Һәм 1921 елны үзегез беләсез, татар теле дәүләт теле дип игълан ителә. Ә дәреслекләр юк. Гарәп хәрефләре белән дәреслекләр, яңа идеология белән дәреслекләр кирәк була. Һәм Урыслар өчен дәреслекләр юк. Чөнки дәүләт теле дип игълан ителгәч, урысларны да татарча өйрәтергә кирәк бит, димә. Һәм беренче дәреслекләрне ул яза, урысларга татар теле, татарларга рус телен өйрәтү буенча, 21 елны. Шуңа күрә аны бик зурлыйлар, аңа бик Герой труда, хезмәт каһарманы дигән исем дә бирәләр, юбилейләрен дә уздыралар. Ярар, бу да булды. Бер заман латин килеп керә. Бусы инде 1927 елның латинский алфавит. Учебников нет, кадров нет, кого-то расстреляли, кто-то сидит, кто-то за границей уехал, ушел, убегал. Кем яза дәреслекләрне? Мөхетдин Корбангалиев латин хәрефләре белән 10 ел буе дәреслек яза татар халкына. Без китапсыз кала идек, әгәр ул безгә шушы дәрес, әлбәттә, аның кырыенда үзенең тарафдарлары була, бергәләп дәрес. Ярар, ул да булды. Инде аңа ияләнеп кенә беткәч халык, нәрсә була? Кирилл алфавиты 39 еллардан күрәсезме? Нишләргә? Дәреслекләр юк. Әле ул бит бер әлифба гына язу түгел, математика, география, тарих. Ул вакытта бит татарча укытканнар татар мәктәпләрендә. Бөтенесенә дәреслекләр кирәк. Менә шуңа күрә аны атып үтермәгәннәр. Ике сәбәбе бар. Ни өчен Мөхетдин Корбангалиевны кулга алмыйлар һәм атып үтермиләр? Беренчесе, ул бик кирәк була хәтта шушы буласыга да. Чөнки ул эшли, эш аты. Каторжан кебек эшли. Он каторжник работал над этими учебниками. Он был один единственный. И лидер, и каторжник, и трудовик.